Эшкә кулы янса, Өстарган бу диләр, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксиләр. бар аларның мәктәбе, ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Матурлык. Эй, син нәрсә? Вау! Кыланчык. Ибер. Ого! Тыңлайым. Жаль, фаер күрмәде. Мин шөгыльләнәм генә. Син ул фаер алдында бөтерелеп йөрисең. Минме? Уйламадым да. Нолик, туктап тор. Шпуля, бәлки шахмат уйнарбыз. Тимер аякта шул матуррак. Әйләндер. Николай кычкырасың? Миңа векторның төркеменә 2 билет табып бирделәр. Искиткеч, кем белән барасың инде? Әлегә белмим. Уйламадым әле. Нәрсә уйлап торасы? Сыйныфтың иң шибәр кызын чакыр. Шулаймы? Кызык фикер. Иху! Ишеттеңме? Иң шибәрен чакырачак. Миңа бу кызык түгел. Исең киткән икән, миңа да. Дөньябыз матурлык белән тулы. Әйләнә тирәдә күпме матур үсемлек, җәнлек, искиткеч таулар, урманнар белән күлләр. Ләкин кешеләргә булар гына җитми. Алар үз матурлыкларын булдыра. Рәссамнар матур рәсемнәр ясый, композиторлар матур музыка яза, архитекторлар матур өйләр, ә модельерлар матур кием уйлап чыгара. Галимнәр дә читтә калмый. Аларның матур фикерләре туа. Соңыннан ул фикерләр технологияларга, кеше тормышын яхшырта торган әйберләргә әверелә. Һәркем матурлыкны үзенчә күзаллый. Күпме кеше булса, шул кадәр караш. Ләкин барысы да үзенчә матур булырга тырыша. Кешеләр дә, фиксиләр дә. Шпулякаем, ничек миңа шибәр булырга? Белмим. Вертадан сора, ул әнә нинди бит? Нинди? Менә нәрсәсе матур аның? Соң чәч кадагычы, прическасы, аңа яшел төс килешә. Яшел. Аха. Ярый киттем. Шпуля, ничек уйлыйсың? Фаерга симка ошыймы? Әйе дип уйлыйм. Ул җирән булгангамы? Кызгылт сары. Аңлашылды. Так. Төсе шушы бугай. Юк, тагын да яшелрәк кирәк. Кешене нәрсә матур итә? Шуар киемме? Ачык төстәге лакмы? Буялган чәчләрме? Алар һәркемгә дә килешмей. Ышанычлырак киңәш бар. Юнып, чәчләреңне тарап кара. Күрәсеңме? Тагын да матурайып киттең. Хәзер пычранып, бөгәрләнеп беткән киемеңне чистасын алмаштыр. Менә кайда ул матурлык? Баллар ризык әзрәк ашап, күбрәк спорт белән шөгыльләнсәң, кыяфәтең бөтенләй искитәрлек булыр. Фаер, Нәрсә? Вектордан минем өчен автограф ал әле зинһар. Ярый. Мин аның җырларын үлеп яратам. Мин дә. Бигрәк тә монысын. Компьютер, компьютер, компьютер бик текә. Уйнар идем компьютерда туктамый көн буе. Төнләдә, кичендә, иртән торбас борын. Ләкин миңа рөхсәт юк. Син шундый фанат дип уйламаган идем. Беләсеңме, мин автографны алмаска булдым. Нишләп? Үзең алырсың. Миндә бит 2 билет бар.
Әйін шибәр кыз. Siz barğız da şiber. Ha senin bilen köngüllerrek deli. Gittik. Туктагыз. Ой, Симка? Әллә Вертама? Кая киттегез? Nişik koya? Konsertka. Верта? Юк, Симка. Әллә кирсенчәме? Буталып беттем мин. Sen nerse şpule? Tanımıysın melle. Bunысы Simka, bunысы Verta. Gittik. Alasa sana kalabız. Сары чәчлеләргә гел җай килеп тора инде. Әйе, шпуля төсенә буянырга кирәк булган. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер